Сәлам, малайлар һәм кызлар. 23 февраль ватанны саклаучылар көне. Армияда хезмәт итмәгәннәр бу бәйрәмне бәйрәм итәргә тиешме? Тиеш диярсез сез. Һәм шул исәптән миндә 8 март халыкара хатын-кызлар көне. Нигә алса 23 февральне дә халыкара ирләр көне дип атамаска? Шулай да ничек кенә аталмасын, күп еллар инде бу бәйрәмнең мәгънәсе бер. Һәрбер ир-ат үзен ватанны саклаучы итеп хис итә. Армияда хезмәт итмәсә дә. Баштарак бүгенге чыгарылышны Вероника Кузнецова алып барырга тиеш иде. iPad'тан укыйсы белгәч, килмәде. Шуңа күрә алып барам үзем, диджей вас. Киттек. Бүгенге тапшыруда Илназ Гарипов иллюзионист булырга җыена. Эстрадабыз кызлары 23 февральгә егетләргә нәрсә бүләк итәргә киңәш итә. Ленар Сайфиев һәрбер ир-егеткә армияда булып кайтуы кирәк дип саный. Йолдызлар интернетта ни кылана? Кунак клип рубрикасы Атма кунагы Булат Байрамов. Тыңгысы җырчы, аранжировщик, композитор Илназ Гарипов тагы бер профессия үзләштермәкче. Профессиональ хобби дисәк, дөресрәк булыр. Узган атнада бер туйда җырлаган вакытта ул фокус устасы, иллюзионист, ТВ3 каналында барышы «Удиви меня» программасының финалисты Дамир Гудин белән танышып, аның күрсәткән фокусларына мөкиббән булып кайткан. Өенә кайтуга интернеттан фокус төрләренә өйрәтүче сайтларны карап чыккан. Хәтта берничәсен өйрәнеп, дусларына да күрсәтергә өлгергән. Бүгенге көндә Илназ ясалышы буенча авыррак фокусларны өйрәнү стадиясында. Иллюзионистлар өчен интернет кибеттән махсус реквизитларга заказ да биргән. Фокуслар белән артык хыялланып җырлавын ташламаса ярый инде. Шулай да Гариповның хыяллары зурдан. Үзенең берничә чыгышын ул фокуслар белән бәйләмәкче. Җырчы фокусникларны моңарчы күргән юк иде әле. Уңышлар теләп Илназдан бу мөгъҗизаны көтәсе генә кала. Жер белән күк тоташкандай булды, дөнья чиксез кебек яратканга, яңа көннәр шатлык кына бирә, һәр иртәне сөю ятканга, бу җиһанда сөю генә яши, башка хис юк эзләп яратканга, яңа көннәр шатлык кына бирә, һәр иртәне сөю ятканга. Исем китми хәзер бер нигәдә, нише яшәрмен мин барыбер, әгәр юллар кисәк аерылса, сине эзләп туам тагын бер, сине язмышыма рәхмәт укыйм, калганны миңа барыбер, калганны миңа барыбер, миңа барыбер. 23 февральгә егетемә, иремә, әтиемә, абыемә, энемә нәрсә бүләк итәргә? Бу кызларны бәйрәм алдыннан иң нык борчучы сорау. Бу сорау белән эстрадабызның иң якты кызларын үзем дә борчыдым. Уңган хуҗабикә һәм тормыш иптәше статусы иясе Ләйсән Гимаева ир-егеткә бүләк аңа файдалы булачагыннан чыгып сайлап алынырга тиеш ди. Сувенирлар, статуэткалар матур булса да егетләргә андый бүләкне бирмәүен хәерлерәк. Шуңа да Булатка кулланып булырлык бүләкләр бирергә тырышам. Тагын шунысы да бар, Булатның туган көне 20 февраль. Ике бәйрәмне бер итеп бүләк ясым диде Ләйсән. Ярый әле минем туган көн 23-нә якын түгел. Иркә бу бәйрәм белән ирен әле 2нче елгына шатландыра. 1нче елны кыйбат одеколон бүләк иткән булса, быел берничә тоннан торган фәнни китап бүләк итмәкче. Ирләрне акыллы итеп күрсәтә торган бүләк үз-үзләренә ышаныч хисен арттыра диде Иркә. Профессия буенча архитектор Артур бүләкләрне алуга караганда бирергә ярата икән. Шуңа да сәбәпле дә, сәбәпсез дә сөекле тормыш эчәгенә бүләкләр бирә икән.
Яңа гына тормышка чыккан Эльмир Нагимов да бүләкләр ясарга өйрәнеп килә. Руслан белән әлеге бәйрәмне 2нче ел каршы алабыз. Узган елны 23 февральгә артык игътибар бирмичә душ өчен набор алып биргән идем. Быел кыйммәтле француз одеколонны бүләк итәм диде. Әле генә өйләнгән яшь гаиләнең әле бик күп бүләкләр бирәсе бар бер-берсенә. Әмінә кеуді булмаган Вероника Кузнецова шаяртып егетләргә кырыну өчен пена яисә носки бүләк итәргә кирәк диде. Ярамаган аларга. Инде чынлап әйткәндә егет кешегә шулай ук нос һәм романтика кирәк. Үзең әзерләгән шәм яктысындагы кичке аштан да яхшысы юк. Вероникадан һәр егет мондый бүләк турында хыялланыр иде. Йөрәктә сагыш буранлый, кара күңелдә ява. Син булмагач yanlarımda җитми җаныма һава. Күңел ялай, җаным сызлый, белмим аңа ни кирәк. Ялгыз яшәү газабына түзә алырмы йөрәк. Һаман дәнешкәрә бара күңелемнең кыллары. Нигә Җырчы егетләр арасында Ленар Сайфиевның армиядә хезмәт иткәнен һәркем белә. Бу заманда егет кешегә хезмәт итәргә кирәкме юкмы дигән сорауны да аңа бирергә булдым. Әлбәттә, армия тормыш мәктәбе. Бер елны ватан каршындагы бурычны үтәүгә бирүнең бернинди куркынычы юк. Армия синнән чын егет ясый. Армиядә кешене аерырга өйрәнәсең. Әлбәттә, авыр чаклар була. Һәм аларны җиңеп кенә тормыштагы калган авырлыкларны җиңәргә өйрәнәсең. Ленар Сайфиев начарны теләмәс. Егетләр, армиягә барып кайтыгыз. Сиңа бик ярак, син миңа бик кирәк. Нур булып, җыр булып, үреләм җаныңа. Бер күсәм танырмын, барыбер табармын. Елларны иярләп, ачып кил яныма. Гомер җитсен сине таныр өчен, гомер җитсен сине табыр өчен. Көтәрмен мин гомер буе табылгына. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышын алганда. Афакларда томан таралганда. Гадәттәгечә контакт социальчетләрендә табылган иң кызык фотографияларны сезгә тәкъдим итәргә тырышам. Менә беренчесе Айрат Ильясов битеннән табылды. Шедевр Рояз, Илдар, Айрат, Ришат һәм Илдус дип атала. Гастрольләргә бөкесез йөрер өчен танк алган егетләр. Бу фотода iPhone-да уйнарга бирмәгәнгә Илназ Бахка Булат Бәйрәмов үпкәләп утыра. Бах Angry Birds уйный ахрысы. Сез кыз кешеләр генә көзге каршында iPhone белән фотога төшәләр дип саныйсызмы? Мин дә шулай дип саныйдым. Ранил Нуриев икенче фикердә. Инде һәрберегез яратып өлгергән кунак клип рубрикасына да чират җитте. Бу атнада бар тик сезнең өчен иң шәп клипны сайлап алдык. Рәхим итеп карыйбыз. Сине сөйүп, ашык болгон кезимден кутулбадым, эң сөйдөгөн сезимден. Бир өзүңсүз барын кечип кетсем де, Бол жашоодон сага гана берилген. Неге мынча сүйдүм экен сени, неге мынча бир өзүңө берилген. Сени санап, сени сүйүп жүрдүм. Сезир менен сездин бетиндеги сен. Түштү болуп өтүп кетер өмүрдө. Күбөлүк көп жаш койгон жүрбөкпүз.
göz ay Akmaralday berilgen Yomok doğu Berisin gidegi sen de soğuk Seni böyle yüreğim Seni süyüp Aşık boğul gezimde Seni samap seni suyup жүргөнüm Sizler belirsizdin nekindeki Bir minutluk reklamını tutsagız, bik kızıklı engeme görürsüz. Engeme Bulat Beyramov bilen bulaşak. 23 fevral Vatandaş Saqlovchilar kuni o'yindan bek uzoq o'yladim, kimni chaqirırga ekan deb Tatar restoranini borlab bitirdim. Kim shin mana shunday yigitlarning asl sifatlarini o'zina yig'an degan so'rov bilan bek uzoq izladim, ham topdim. Aliga qo'noq bo'ldi bo'lsa Bulat Beyramov. Shunlaqmaymiz. Bulat Selatsiya. Men sen kayfingni tushirgan hozir. Nega? Birinchi so'zlaridan chunki men armiya saflarida bo'lmadim. Yo'q, bilasizmi, er yigit armiyada xizmat ettirgan tegishli tugul menimcha. Butun yerda, er sifatlari bo'lar uchun, bilasizmi, erlik sifatlari ol yaxshi er, yaxshi ati, yaxshi xo'ja. Sen mana aliga sifatlarning borisida o'zingga yig'ansan, hali shuni o'zingga motor galstuk takib qilgansan bugun. 22 fevral bugun bizning bayram. Shuning uchun biz hozir efirda narsa ishlaymiz kelar, shuni qilamiz hali ular. Mayda rahatlan. Axloq normalariga to'g'ri kelgan evrlarnigina qilamiz. Oldin aytib qo'yamiz. 16+. Alay desak durust bo'lar. Bular seningcha shin er yigit bugun shunday bayram bo'lg'achdan shunday so'rovdan boshlayman. Mana shin er yigit nindi sifatlar jirga tegish o'zishni. Nindi bo'lirga tegish. Men sen o'zing aytib, o'zing bitni bunda. Men seni maqtaman. Botir deb Botir o'z-o'zine ishonuvchan ham albatta javobli bo'larga tegish. Mana javobli degan tushunchaga ko'p narsa kiraydi bunda. Bunda shuloq punktuallikda kira agarda ularning borisini soni ketsang, deymi? Punktuallik so'zingda turishchanlik, javoblikka kira. Javoblik kira albatta o'zining yaqinlari uchun, oilasi uchun, bilmayman da, ishi uchun javoblik. Mana bu tushunchaga borsa kira menimcha. Mana aytaman, botirlik, javoblilik ham taqin narsa. Turishlik kerak mana ansida. Hem yalqovlikni umuman intira kerak. Mana u yalqovlik bo'lmasa, barisi yaxshi bo'ladi. Yalqovlik bo'lmasa, deb aytirga kerak. Bilasizmi? Tag'in bir shunday so'rov bor menda. Er yigit ol macho dilar bitin, deymi? Machoning bular bek ko'p qizlari, bek ko'p suygan yorlari. Mana bu shin er yigitning sifatına to'g'ri kelami seningcha bular? Suygan yorlari nechingda bir yo'li 3-4 kishi bilan ishlashadi. Macho bitil, shunga ko'ra macho. No, demak men u tushunchaga bir qachonda kirmaganman. Ham shin agarda er yigit ekan tartibli deb aytgan deymiz, deymi? Aqlli agardan boshi bor ekaningda, onun bilmayman, birgina suygan yori bo'larga tegish. Chunki sen onun oldinda nomusli bo'larga tegishsin. Sen bilan seni oldarga tegish tugul. Agarda oldaysan ekan sen nindi macho endi, sen oldaqchi. Oldaqchi tushunchasi bilan macho ikkisi birga to'g'ri kela olmaydi. Lekin bitta sen macho ekan, boshqa sifatlarini o'zingdan o'stir. Masalan, kuchli bo'l, botir bo'l, qiyu bo'l, ishlayanda biror nindi kishilar siqlanib qora turgan ishda tag'in narsamda yurt sol, tag'in bir narsa ishla. Malay o'stir, yurt sol. Mana macho, og'ashni urman o'tirdi. Sen yurt solding Bulat. Solmadim ale men. Yo'q, sen oltin. Aytib qo'yma. Yaray. Og'ash o'tirtdingmi? Og'ashlar ko'p o'tirtdik. Og'ashlar o'tirtdi. Ale men o'tirtirman deb o'ylayman ale men tega. Chunki biz maktabda o'qigan vaqtda bizni olib boralardi maxsus mashinalarga tiyab, Passatga o'tirtirgan.
Хәзер инде алар белмим үсеп җиткәннәр. Хәзер инде аларда шыршылар, нараттар утыртканны хәтерлим мин. Хәзер инде аларда минемчә хайранганда яшь гүзәл парлар да йөриләрдер. Белмим, анда ул басу иде ул. Анда йөрерләр микән, юкмы? Шулай мин хәтерлим, мин эшләгән идем безнең Агрҗидә лесхоз бар иде. Председатель булып эшләгән. Юк, мин анда эшләдем, осветление дип атала урысчасы. Яшелләндерү. Юк, аңа менә утыртып чыкканнар, анда шул чыршыларны име, посадка булган. Һәм инде аның арасында янында үскән башка агачлар. Чыршылар менә моны хәтле булып үсеп җиткәннәр, ләкин аларга теге агачлар кымачалык итә, алга таба китәрчек. Менә шул чыршыны калдырып, син аласың да балта кулыңа, аның янында булган кичкенә агачларны чабып чыгасың, чыршыны калдырасың. Алга таба анда җигаз белән 1 чакрыммы, 2 чакрыммы барасың, аны мөһим түгел, син чистартып барасың шулай иттереп, һәм ул агачларга мөмкинлек бирәсең үсеп китәргә. Бу бик җитди профессия. Ну, моның өчен акча түләргә. Моның өчен Миңнеханов кулда аксырга тиеш минемчә. Җәйкәне булдан дип. Бу эш һәрбер кешегә бирелми һәм һәрбер кешенең кулыннан килми. Булат, агач утырттык дидек, әйме? Утырттык. Бүгенге көндә синең үсеп килүче менә дигән 2 кызың бар. Малай кирәк. 2 кыз, 1 малай урына. 2 кыз. Менә моны көтү кайчан көтәбез? Көтәбезме бу? Юк, мен белмим. Күп кеше сорый менә. Хәзер сезгә малай кирәк инде. Мәйтәм кемгә кирәк шул алып кайта инде дим. Мен әле шулай әйтәм, сезгә күбрәк кирәк бугай ул безнең балай алып кайту, бала алып кайту. Безгә караганда кызыксынгач, алай шулай иттереп, нә шулай дәр инде дип. Белмим, кемдер теге төрк терәп әйтәдер инде. Менә анда малайлары булган кешеләр монда бәлкем менә шулай кирәктер. Мин алай дип теге бер кашында тырышмадым. Теге төннәремне йокысыз уздырмыйм. Ай, миңа малай кирәк дип. Аллага шөкер 2 кызыбыз үсеп килә һәм инде Ходай насыйп итсен, Ләйсән белән бергәләп әлеге кызларыбызны акыллы, чибәр, уңган, бәхетле кызлар итеп үстерергә. Әле бит үсеп җиткәч, Алла бирсә булачак сезнең менә дигән кияүләр. Менә Алла бирсә, менә кияүләргә. Вот, Алла. Кияүләр инде чын ир егет булачак. Кияүләрем булса, Алла бирсә, аларга улым дип дәшермен, улларым дип. Һәм мин аларга эштә таптым. Нинди? Осветление. Урманга чыгып, балта белән. Разумно, кыю дидек, куркусыз дидек ир егетләрне. Ләкин һәрбер кешенең фобиясы бар. Булат Бәйрәмовның берәр фобиясы, берәр шундый курка торган берәр әйбере юкмы икән? Бәлки ул берәр ситуациядыр, бәлки ул берәр предметтер. Биеклектә менергә мин курыкмыйм беренчедән, име? Ансы миндә андый фобия юк. Тагын нәрсә, әле ул фобия төрле булырга мөмкин. Әйтик, эшкә йоклап калу фобиясы. Миндә менә теге радиода беренче тапкыр эшләп башлаганда йоклап калу фобиясы бик зур иде. Эшкә керә иде. Менә мин бик нык чынлап та куркам. Эшкә сыңа калдан берәр нинди очрашуга сыңа калудан, гомумән мин үземне бик пунктуаль дип саныйм һәм пунктуаль булырга тырышам. Булат, бүген 23 февраль. Ләкин шушы 23 февраль белән бергә синең гомереңдә килә торган тагы бер күркәм бәйрәм. Ну, берничә көн элек булды. Берничә көн элек, ул синең әле 23 февральгә караганда мөһимрәк бәйрәмендә. Ул да булса Happy Birthday туган көн. Туган көн белән котлый башлаганчы бүләкне биреп куйым. О, рәхмәт. Рәхмәт Айбас. Сиңа тотып торганына бирдем мин аны. Бәлки монсыдыр Айбас, бәлки сез бутагансыңдыр. Монысы кирәкми. Әнә дә бүләк, дөя дә бүләк дигәннән, ир-атка нәрсә бүләк итәргә дигән сорау белән интернетка кирдем мин iPad'тан. Һәм иң яхшы бүләк Porsche Cayenne машинасы дигән. Porsche Cayenne машинасына акча җитмәде, шуңа күрә мин сиңа Porsche Cayenne дип аталучы гөл алып бирергә бирдем. Бу үзенчәлекле гөл. Моңа су сибергә кирәкми. Шул исидә килми моның исидә килми моны. Бу бит уникаль. Моңа бары тик матур сүзләр әйтергә кирәк. Менә матур сүз әйтәсең, ул чәчәк ата. Матур сүз әйтәсең, ул чәчәк ата. Хәриртән. Менә әйтеп кара, нинди матур сүз әйтә аласың? Менә нинди матур сүз? Синең буяң зифа. Син шундый матур чәчәк аткансың. Синең хуш исләрең, белмим, битендә юк. Һәм иң мөһиме, таның бер функциясе бар. Ул да булса менә шушы иртә белән эшкә барасың килмәсә, чәчәкләрне барыргамы дип шулай кичкенә генә теге ромашка ясап алырга була. Туган көнең белән булачын күңелдә. Рәхмәт Айбас. Сиңа тулды 21 яшь. 21 ярым. Һәм шын мәгънәсендә сиңа телисе килә барлык ТМТV каналы ТМА программасын Ред коллегиясенең һәм алып баручысыннан иң матур изге теләкләрне әлбәттә нинди теләкләр дирсең. Бик күп теләкләр сиңа теләнгәндер. Бик күп кунаклар, бик күп дусларың, туганнарың синең туган көн белән кутлагандыр. Мин бары тик сиңа телим. Изге теләкләр. Рәхмәт Айбас. Сәламәтлек телим. Аңладым билдем. Моны куябызмы мин хәзер беләҗәм? Моны кире куй шунда. Кире шунда куябыз. Икенче ел Айбас iPad турында уйлап карар. Икенче турында iPad турында уйлап калырмын. Хәзер уйлап алырбыз без баразына искә төшерәбез.
студент елларын. Менә мин карыйм да сиңа Булат Бәйрәм. Кайчандыр син дә минем кебек карыйм да картып әйтә алмыйм, конечно. Яшь илленмәгән булгансың бит. Нинди булган икән ул вакытта Булат Бәйрәмов? Менә шуны сорыйк әле. Миңа бит кызык бу. Беренчедән, Айбас, менә мин сиңа карап торам да, синнән бераз гына ябыграк идем мин. Бераз гына ябыграк. Хәтта синнән дә бераз гына ябыграк. Дип әйтергә кирәк. Колаклар гына күренеп торадыр. Күзләр, борын, чәчләр менә шундый озын чәчләр җитәдер бер вакытны бераз гына. Аннан соң инде соңгы курста укганда бу әйтергә кирәк инде Арча педагог киллиятендә укганда. Безнең урта Арча педагог киллияте. Чәчле бераз кистерде, менә кыскарак булды аннан соң. Аннан соң үсмәде. Ул шулай мин шулай катнашадырым, без КВНнарда катнашадырык укган вакытта. Төрле чараларда катнашайм безнең уздырыла торганнан да сәхнәдә. Әле күптән түгел мин видео карап утырдым үзем студент вакытны. Скетчлек бер кассета бар икән, менә шуннан карап утырдым. Сәхнәдә чыгыш ясаганнарның бөтенсендә бер апа укытучы апа төшереп яздырып биргән. Шуларны карап, искә төшереп, бик кызык, бик күңелле вакыт булган икән. Мәсәлән, мин шулай оптимист идем, укырга ярата идем мин яратадырым бераз тарих фәннәрен гәпләшергә, бераз бәхәс куертырга укытучылар белән. Булай түгел дип бит әле, булай бит әле. Ләгәдри миңа матур сүзләрдә әйткәннәр берсендә бер укытучы дәрестән соң кала әле булат дип. Менә шуны бәлкем ошатмаган булгандыр. Калдыңмы син? Нәрсә булды? Әйтте миңа, мин кызарып чыктым, җир тишекләренә кирип китәрдәй булган ул вакытта, әле һаман да онытмыйм, кайсы укытучы икәнен дә әйтмим. Бу бәлкем урынны да булгандыр. Мин барыбер урынга утыртып тора кирәк андый вакытта. Чөнки вакытта бит яшьлек максимализмы, син күп беләсең кебек тыйла инде сиңа имештер. Синнән күп белгән кеше юк, шулай. Син акыллы, син уңган дип тыйла. Ләкин тормыш булгач ул төрле сынаулар биреп ул иретә сине. Алай түгел икәнен, булай икәнлегенә, монда булай эшләргә кирәклегенә. Булды андый вакытларда теге. Ялгышлык эшләгән вакытларда күп булды инде. Әйтергә күңелле вакытларда шулай шактый күп иде. Мин бер урында торырга яратмыйм бер качанда. Шулай ук мәсәлән эшләргә, кайдыр анда миңа кирәк иде, мәсәлән өйрәнергә. Шулай безнең бит әле баянда өйрәнгәч, безнең күп вакыт шуңа да китәдер, баянда уйнап өйрәнеп. Әлбәттә. Буш вакытлар диярлек калмыйдыр. Үзенә күрә бу бер җаваплыкка өйрәткәндер инде дип уйлыйм мин. Ничек син әгәр җигете Арча педагогиятенә килеп эләктең соң? Кая менә? Дистә шулай бирә, нишләп син якынрак Алабугага китмәдең ди. Беренчедән Алабугага поезд җирмидер, ә без Әгерҗи станциясе бит анда поездлар җири, ул иң зур станция. Чөнки без Әгерҗидән 5 чакрымга тордык, анда җыю барып җитәргә дә буладыр. Хәтта җыю барган вакытларда бар вокзалга дип әйтик. Әлбәттә. Менә шулай. Беренчедән шул, икенчедән минем әни бит Арча ягыныкы, Арча кызы. Менә Әгерҗинеке булса, әни Арчаныкы бит. Һәм анда Арчада туганнар минем шактый күп иде. Торыр урын бар иде. Бар иде. Мин анда тулай таракта тормадым Арчада укганда, мин тордым туганнарда. Син машина буласың икән әле. Ләкин мин тордым туганнарда әти ягыннан. Ничектер шулай туры килде, менә әти ягыннан да туганнар анда бар иде, яшиләр, хәзер дә яшиләр әле. Һәм әни ягыннан да. Һәм инде шулай минем бер кайтып, двоюродный апа дип әйтик, менә кайтты да, мин ул вакытта музыкаль мәктәптә укыдым. 3 класс тәмамлаган инде 9-нчы сыйныфта. Улар менә бездә Арчада ачканнар, педагог киллиятә укыды инде ул үзе, укыдыр ул вакытта. Ачтылар музыка бүлеген ди. Әйдә барып карамыйсыңмы дип әйтеп, мин инде киттем, әйберләрне җыйып бер кичтә документлар әзерләп, һәм инде бер атнадан мин укырга кергән идем. Менә һәм уңышлы студент Булат Бәйрәмов әлеге шулай итеп башланып китте студент еллары дип әйт. 5 ел. Сезнең вакытта 5 ел укыдым. Аннан соң Казанда 3 ел. Казанда 3 ел. Шуннан соң әкрен генә син кирип киттең менә шушы эстрада өлкәсенә, шоу-бизнес өлкәсенә. Менә шушы әлбәттә күп сораганнардыр синнән әлеге сорауны ничек итеп Татар радиосына килеп киттең дип. Мин шуны гына әйтә алам. Булат Бәйрәмов безнең Татар радиосында иң беренче эшли башлаган. Иң беренче эфирга, беренче тапкыр аваз чыгарган диджей. Шулай бит? Динозавр, мамонт, һәм башкалар. Син иң беренче булып эфирга чыктың. Менә монысы мин төгәл генә әйтә алам, бу факт, бу тарихка кирип калган факт. Ничек итеп син? Мен күп сөйләдем инде ул турыда, музыка факультетында укыган вакытта, бер вакыт тулай таракта күрдем шундый игълан. Ябыштырып куйганнар. Ябыштырып куйганнар, нормально безнең тулай таракта. Хәзер классик садиктагы тулай таракта бит кирәк. Безнең музыка факультеты каршында гына, без анда җыю гына идек укырга. Вәт, язылган менә шундый фәлән яшьтән, 20 яшьтән 30 яшькә кадәр яшь егетләр эзлибез дип яңа чыгачак тапшыруга, телевизион тапшыруга дигән. Телевизион? Анда язылган русча сүзләре белән коммуникабельный дип. Син русча аңлыйсың бит инде. Мин русча беләм дип саныйм инде үземне. Бер яктан бит ул татарча передачага дигән. Татарча передача русча язганнар, әйе. Вәт, шулай язганнар. Һәм безнең якташ бер кыз әйтә, Булат бардыңмы дигән, бу телефон буенча шалтыраттыңмы дигән. Юк.
Нишләп монда бит егетләрне сораган, әгәр дә кызлар кирәк булса мин үзем дә барыр идем шунда ди. Шалтырат дип, ул миңа инде мин шалтыраттым. Һәм мин чакырдылар, менә шундый көнне килегез кастингка ди. Ул кастинг туры килде апрельдә, 26 апрель булдымы ул көне. Мин хәтерлим, шимбә көне иде. Бу безнең музыка факультетында үткәрелә торган субботник белән. Төмә көне белән. Ә мин студ совет председателе, кашырга ярамый, ләкин барыбер кирәк, җисе килми. Инде ул вакытта ялкаулык, бераз инде була бит инде зуррак үскәч дип әйтик, өлкәнрәк курсларда. Мен килдем дә үзебезнең анда җитәкче апага инде мәйтәм шулай мин кастингка чакырган ярар булат ди, мин сине җибәрәм ди. Ләкин бер шарт белән, ләкин башта оештырып җибәрәсең бөтен эшне ди. Мен килдем дә так, сиңа тырма, сиңа себеркә менә монда җиштырасыз, менә күрдегезме, моны җиштырыгыз дидем дә мин киттем кастингка. Костюм пинжакларны киеп киттем шунда кастингка, хәтерлим. Һәм ул вакытта инде үткәрләр кастинг. Һәм мин белдем, беләсең нәрсәгә кастинг булган ул. Ул вакытта кайф ничек, юк, беренче радио түгел. Ул вакытта кайф ничек телевизион тапшыруына егетләр, кызлар эзләгән булганнар икән. Бу менә хәзер музыкаль каймакка әверелде ул, Менә шуңа эзләгәннәр, ләкин ул вакытта инде әлеге безнең радионың булачак директоры үзенә инде караган кешеләрне әйтеп кандидатуралар. Кемнәр радиога бар икән дип. Мин вакытта яздырдым, кәрәз телефоннар вакытта юк бит инде. Бирдем үземнең шәһәрдә монда торган Девалинең телефон номерын, аларның йорт телефонын. Монда да Девалин ятырып яттым әле син. Йо, монда тулай тарафта тордым. Девалин ярагы, ул дәрвишләр бистәсендә. Анда теге шәмбәдә ашарга бара дип. Вә, шалтыратып миңа эзләп таптылар да инде. Девалин әйтте, менә шулай булат ди, сиңа ди шундый номер буенча шалтыратырак куштар дип, мин шалтыраттым. Анда сөйләштек. Менә шундый радио ачыла, теләк бармы, юкмы дип. Шуннан китте инде. Аннан соң ачыкланды, бу Барс медиа компаниясе Татар радиосын ачарга ниятләгәне турында. Без эшли башладык, кирип киттек. Әни үзенең фатихасын бирде. Әле шунда да мин кайтып, әгерҗегә әнидән сорадым. Ул мәтәм әни рөхсәт итәсеңме? Шундый радиога барып карага. Фатиханы алдың? Җәй, әлбәттә, кемнән сорыйсың инде. Мәтәм җәй көне өйгә кайта алмаячакмын дидем инде. Җәй көне бит авылда үзең беләсең, эш күп. Шул вакытта әни яхшыга да барыбер бит инде. Анда әни бер үзе генә кайтырга кирәк. Шулай иттереп, әни фатихасын биреп, ул вакытта дөрес эшләгәндер дип уйлыйм инде мин. Хәзер әни дә шулай уйлый инде, үзе дә бар улым, бар үзеңә сынап кара дип әйтте ул. Юк димәде. Мин бардым, һәм эшләп киттек без анда менә шул. Килеп чыктык. Һәм бүгенге көнгә кадәр бәхетле, матур итеп эшли бирәм. Кара, Лейсан турында сүз китте дәйме? Булат. Кызыксынабыз бит инде без. Ул сорауны шулай сиңа гәҗитләрдә дә күп биргәннәрдер, ләкин тыма программасын караучы яшьләргә бигрәк тә кызык. Ничек булды сезнең беренче очрашу? Беренче очрашу түгел. Ничек тәкъдим ясарга? Ничек тәкъдим ясарга түгел? Так. Син нинди директ назлы сүзләр белән йөртә идең аны. Менә гадәттә песием, матурым дип әйтәләр. Син ничек? Мин аңа пупсик. Пупсик? Менә син авыз. Минем кәрәз телефонда да шулай язылган ул, һаман да. Һаманда. Ул сиңа ничек атайды? Ул сиңа ничек әйтә? Улмы? Бәгырем. Мишим. Син пупсик. Менә монда егетләр дә Twitterдан кызыксыналар. О, синең Twitterың бармы? Минем Twitterда бар монда. Күрмисең менә. Ничегрәк итеп, ниндирәк подходлар белән үзенә караткан икән Лейсанны Булат. Менә чын егетләр дип сөйләп киттек бит. Менә чын егетләр ул джентльмен буларга тиеш. Син ничегрәк итеп караттың үзеңә Лейсанны? Мин сорадым аннан, чынлап та, мин ул вакытта әйтәм бит, мин бик ябык, шундый чынлап та бик ябык җигет. Спортивный телосложение. Юк, спортивный телосложение юк. Ая инде. Була ябык кына җигет идем инде. Үзем дә сәмәтем, ничек карасың син менә дигән булып. Белмим, ул әйтәдер миңа, без укганда ди менә ул шулай укып килгән Леногорск училищесында инде. Бездә ди җегетләр, ике җегет булган ялларда. Алар бер кашында теге иң арттагы партларда утырып, арттагы рәтләрдә утырып, бер кайда катнашмыйча, нитмичә утыралар ди. Без үзебез кызлар бил актив буладыр инде ди, бөтен чараларда катнашырга. Монда укырга кирдек, хәзер бергә укырга кирдек бит Казанда. Мин беренче анда рәтләрдәрәк, урыпмыйча, кул күтәреп үзем анда кем җавап бирәчәк? Мин белсәң дә белмәсәң дә. Белсәң белмәсәң дә мин сөйләдерим барыбер, шулай бераз гәп куйдырдым, бәхәсләшергә яратадым, һаман үземнең теге хаклыкны әйтергә. Дим, миңа гаҗәпләндерде, дим, ничего себе. Карале, шундый җегетләрдә була икән бит дип уйлап куйдым ди. Сөйләшеп, аралашып теге укымышлы, бәлкем шуның белән, бәлкем интеллект белән, әмма шулай гитараларда уйнап җырлар җырлыйдым мин. Менә бәлкем шундый булгандыр. Мин баянда уйнап җырламый идем, хәзер дә бик алай җырларга яратам. Ләкин гитара белән уйнап җырлар җырлыйдым. Һәм бәлкем шуның беләндер дип әйтик. Күпме менә шушы
период дип әйтик инде. Менә шушы период карату периоды күпме булды синдә? Менә күпме? Шактый булды әле ул. Хайран шапкансың. Хайран. Булат, мин Ләйсән белән сөйләштем. Сине программа чакыра алдымнан кичкенә генә теге син турында да бераз гына досье алдым инде. Әйтеп куйым хәзер. Мәтем нәрсә бүләк иттең туган көненә 23 февральгә нәрсә җыйнасың дигәч, миңа бик рәхәт диде ул яктан. Туган көне һәм 23 февраль теге якын бергә бирәм дә шуннан мин уйлап куйдым. Әйтәм, ярый, мин туган көн 20-се, 21, 22-се түгел. Мин аерым туган көнгә дә алам, 23-нә дә алам. Теге берәүләр кебек ике бәйрәмгә берне түгел. Нәрсәләр бүләк иттеләр, нәрсә алырга өлгердең. Туган көнгә һәм шушы ике бәйрәмнең кушылмасына дип әйтик. Бүләкләр дигәндән инде минем әйтәм 20 февраль көн туган көн булып узды. Шуңа күрә быелны инде әйткәнемчә абый чаңгы бүләк итте, комплект таудан шуып отырган. Шуңа күрә бөтен туганнар да, якыннар да буны белеп инде. Чөнки ул алданрак бүләк иткәне, чөнки алданрак бүләк итеп без аның белән инде тауга да шуып барып шуып өлгердек дип әйтергә кирәк. Бөтенсезләр шуңа анда бит истәмәй берләр кирәк. Аңа кирәк сумочкасы, аңа кирәк махсус курткасы, аңа кирәк штаны, аңа кирәк күзлеге, шапка, анда бөтен нәрсә җыра кирәк. Анда әле бөтен нәрсә шул спорт эбере белән бәйле булды быел. Чаңгышы булыр өчен. Чаңгышы булыр өчен хайран гына кесе дә акча да кирәк. Бик күп кирәк. Теге тоттың да чыгып шудың түгел. Юк, була әлбәттә, булай да шургай. Була үзенең курткам белән дә төшергә инде, үзенең шапкам белән, бүрегем белән дә төшергә була. Ләкин инде, ләкин кыйбатлы курткам чуртаганда рәхәтрәк диген. Җайлырак. Тагын инде бүләкләр. Менә шулар калганнар инде анда сертификатлар һәр нормально бик яхшы бер, мин бик яратам андый аларга. Ниндер анда эбер биргәнче сертификат биреп, менә мәсәлән, барасың да кибеттән үзеңә кирәкле берне аласың. Дөрес. Бусын парфюмер эбер буламы ул, анда ниндер инструментлар аласыңмы син, үзеңә теге спорт киеме, миңа бик ошый. Мин дә еш кына әйтәм аны, теге иратларга ниндер бәхет булар, бүләк кенә түгел, иратларга бәхет буларак сертификат бүләк тапканнар әле яра. Алайса бит без башлатабыз, хатын кызга нәрсә бүләк итәргә дип. Мин үземә ул сертификатны бүләк итәргә яратам, шундый берне. Алайса әйтәсең 8 март якынлашканнан безнең ир-егетләребезгә кичкенә генә киңәш бир әле. Менә ниндирәк бүләкләр сайларга, ниндирәк бүләкләр ала башларга егетләргә хәзер 8 мартка. Нинди дип инде үзләре беләләр инде сөйгән ярларына яратканны. Алтын эшләнмәләре бер кашан да үзенең актуальлыгын югалтмаячак. Әйтмим анда сез 5-10 меңгә алыгыз дип. Алыгыз, истәлекләр булсын. Шулык алтын зәркән салоннарында дип әйтик. Шулык сертификатлар бар анда, шулык сертификатлар бар. Әгәр дә инде үзегез куркасыз икән, размерын белмәскә балдагының дип әйтик анда. Яисә алкалары бәлкем туры килмәстер дип уйлыйсыз икән. Бүләк итегез сертификат, рәхәтләнеп баралар да җигерә барып алачаклар. Үзләренә кирәклесен. Шулык һәм инде әлбәттә иң мөһиме чәчәкләр атыш. Кирәкме әле инде зур букетта. Иң мөһиме игътибар. Барыбер алар ничек кенә әйтмәсеннәр, эй чәчәккә әрәм итмәскә инде акчаңны дип. Барыбер чәчәк инде булмады. Балай гына әйтәләр. Дөреслекте аларга кирәк һәр вакытта. Калган һәркем үзе карый инде үз кесәсенә, үз җаена, үз чамасына. Күңелегез нәрсә дип куша, йөрәгегез нәрсә дип куша, шуны алыгыз. Булат, иң мөһиме чын күңелдән булсын. Күңел түгел, менә безнең редактор хәзер куша, һәм вакыт куша программаны ничектер йомгакларга. Шуның өчен синең белән иртә белән кадәр рәхәтләнеп сөйләшеп утыралар идек. Әле төшербез махсус программа 42 сәгатьлек булыр. Ләкин бүген безнең вакыт кыска, вакыт чамалы, һәм синең дә хәзер бәйрәм итәргә чабасың бар 23 февральне. Минем дә хәзер көтәләр дигәндәй. Без ясыйг әле йомга. Ничек дип ясыйг сәгатьтә йомга? Безне карап утыралар, тилмереп, матур итеп, күзләрен мөлдерәтеп. Кайдалар, Шушы кызларга, егетләргә син берәр матур җылы сүз әйтеп, берәр теләкләр теләсәң, алар бик шат булырлар иде. Нәрсә дип әйтим инде? Яратыгыз бер-берегезне, яратып, сөйләп яшәгез. Игътибарлы, ихтирамлы булыгыз һәм әлбәттә өлкәннәргә карата, әтиәннәргә, әби-бабайларга карата шулай ук игътибарлы һәм ихтирамлы булыгыз. Карагыз, әлеге тапшыруны, әлеге программаны, әгәр дә инде бу программа эфирга чыга икән, димәк, ул сезнең өчен чыга, сезгә кызыклы мәгълүматлар ирештерер өчен һәм сиңа теләкләрен телисем. Килә инде мин. Телә. Аудиторияң киңәйсен, артсын, миллион булсын синең инде тамашачыларын, телевизион караучылары дип әйтергә кирәк. Һәм барлык егетләрне мин 23 февраль Ватан саклаучылар көне белән котлыйм. Чын йөрәктән инде Ватан ул битеге безнең әле шик кенә түгел, шик сагы гына түгел. Ватан ул безнең якыннар, ул безнең туганнар, ул безнең дуслар, ул безнең гаилә. Менә аларны саклагыз, аларны яклагыз. Чын ират булып яшәгез. Менә шундый шәп теләкләр белән без саубулашырбыз да була. Ул теләкләр сиңа да кагыла. Рәхмәт, Булат. Сиңа да кагылсын. Рәхмәт килгәнең өчен да. Чакыруың өчен рәхмәт. Үткән туган көннәрең белән. Бүләкне алып кайтам. Бүләкне алып кайтырсың. Һәм әлбәттә 23 февральдә. Ура! Ура! Котлыйбыз.
Егетләр, мужиклар, 23 февраль ватанны саклаучылар көне белән сезне. Бу егетләргә әйтерсез иде. Ә кызларга шуны әйтәсем килә. Яратыгыз безне. Игътибар бирегез безгә. Һәм без дә сезне шулай ук яратырбыз. Сезнең белән булды ТМА программасы һәм мин диджей Вас. Киләсе очрашуларга кадәр пока. Безне һәр тапшыруга зауыклы киемнәр белән тәэмин иткәне өчен Мегаполис һәм Эверест кибетләренә зур рәхмәтебезне белдерәбез.